Автоматор күлмәкләр киген булып тоже мен айында. Район үзәкләренә килеп төшәбез дә, клуб директорлары сөйләшәләр, ди, кысып-кысып, шыпырт-шыпырт кына сөйләшәләр. Без сине бик усал дип уйлаган идек. Син бик теге әллә нинди кәттә күлмәкләр киясең, тигеләй булай дип уйлаган идек. Юк, җәмәгать. Илфат мәрхүм әйтә иде, кешене авылдан тартып чыгарып була, авыллыкны кешедән тартып чыгарып булмый. Ачып карыйс килә. Үләм. Үләм икән. Карале монда. Апа, бу сезне сайлады, бу не просто так. Ана шундай. Настоящий. Прямо беләсезме, нәк урынында бүләк иттегез еще. Нәк шушы урында менә. Мотор җырлар җырлаганда, миндә нормальный җырлар бик күп түгел. Менә шулай йөреп чыксын әле бөтенегездән дә. Беләсезме, мин гомерем буена горурланып яшәдем. Мин авыл кызы. Мин татар кызы, мин авыл кызы. Минем иманым камил. Менә залда утыра торган 99% кешеләр бөтенесе авылныкыдыр дип уйлыйм. Мин дөресме, җыгы? Сез мине аңларга тиешсез. Хәтта җитәкчеләр арасыннан да карыйм да, бит менә авылдан чыккан балалар. Барыбер бүтән төрле була, потому что ачысын, төшесен күргән, тракторда йөртә берәбез, Аллага шөкер, пешәрен дә чабабыз, сыерын да савабыз, кирәк икән, кыйнап та җибәрәбез, ачуны китергән кешеләрнең бөтенесен дә эшлибез. Вообще мен малай булырга тиеш булганмын. Өченче кыз бит инде гаиләдә. Әти көткән гомере буена малай көткән, беренчесе кыз, икенчесе кыз, и әнигә гел ачуланып яшәде белсәгез. Потому что безнең әти бөтен әйберне дөрес иттереп эшләп куйган булган. Әни кызап кайткан. Гомумән авылда бүтән төрле тормыш. Менә мин хәзер сөйлим, сез мине аңлаганга күрә сөйлим. Шәһәр булса булай булмас. Кайтам авылга, монча кирип чыгам. Ике аякта ике төрле галыш була, ике размерда гадәттә, икесе бер якка караган була. Чыгып утырабыз, әти бик олы инде безнең, бик авыр хәлдә, күтәреп чыгарып утырабыз әтине. И гайбәт сөйләшәбез. Вообще авылда, менә бездә алай түгел дип кенә әйтмәгез, пожалуйста. Бүтән җирдә шул. Гайбәт авылның бер пишмагыннан тотынасың, йорттан йортка күчә, кем белән гулять итә, кемнән бәбәй тапкан, кем нәрсә урлаган. Вәш, кырып сыбырып сөйләшеп чыгасың. Бүтән авыл начар, Бәдретдинов әйбәт. Бүтәнебездә дә шул. И әти әйтә бер мәлдә. Кызым, син җырчы булдыңмы дип әйтәм, булдым. Кызым, неужели бу халык добровольно акча төләп синең акырганыңны тыңларга киләде? Әтим әйтәм, үзем дә шаккатам, билләһи, пока килсеннәр инде. Кызым, синең бердә нормальный җырың югаймы дип әйтәм, юк.